Узак еллар аның моңына гашыйк булган кешеләр җыелган. Сегодня с этой сцены прозвучат воспоминания и музыкальные произведения, которые прошли через жизнь нашего главного героя, песни, которые отражали его внутренний мир, его отношение к людям, ну и, конечно, песни, в которых сегодня звучит голос нашей памяти. Вот опять окно, стынет в лужах вода, и не помню весна, пролетела когда, и понять не могу в этот вечер сырой, скрылось лето мое за какой горой. Скоростное шоссе, и куда-то летят, и куда-то спешат, и торопятся все, и куда-то лечу я совсем по бетонной тугой полосе. Скоростное шоссе. Күңелем хисләр белән бик тулы. 2 көн йокламадым инде. Бик каушыйм. Кичә миңа бик мөһим. Сез Мәскәүдән махсус кайттыгызмы бу кичәгә? Әйе, мин бер үзем кайттым. Балалар укуда инде. Аларны алып килергә мөмкин түгел иде. Шуның өчен бер үзем кайттым. Бик авыр. Сейчас приходит осознание. Вот именно сейчас, как раз таки. Поэтому буду стараться не плакать. Ничек әйтәдер? Татар кешесе ул бабасы татар булган кешесе түгел, ул онаклары татар булган кешесе. Менә бу киш бу турында әйтә. Бу җыеш безне берләштерә. Кайларда да яшәмәсәк тә, кемдә булмасак та, бу җыелышларда без бердән милләт икебезне ачык күрәбез. Иректән горурлык хисе алды артта. Миңа бик хөрмәтле кеше иде. Ул искиткеч тавышлы, искиткеч шундай культуралы кеше иде. Безнең гаиләдә бөтенесе китеп барды дип әйтмешләр инде. Башта абыем, аннары апам китте, аннары тагын бер апам китте, аннары әтием китте, аннары әнием китте, аннары регабым китте. Бу 1-2 елда гынамы? Юк, бу бер менә 4-5 ай өчен. В последнее время все, мы остались одни совершенно. Ну что делать, такая жизнь. Жил он сердцем и щедро дарил его окружающим. Он не был богатым человеком и не расталкивал локтями соперников по сцене, не кичился своими регалиями. Он был одарен щедрой душой и редким талантом любить и помогать людям. Башка атырган җырым аның соңгы җыры дип санала. Еллар Муса Җәлилнең сүзләренә Радмир Шәйхетдинов көенә. Ринат абый Радмир Шәйхетдиновның иҗади кичәсендә бу җырны башкарырга тиеш иде. Әмма ләкин концертка әзерләнгәндә, репетициядән өйгә кайтканда безнең инде татар мәдәниятыбыз бөек шәхесебезне югалткан. Һәм инде бүген мин менә шул соңгы җырны башкарачакмын. Yıllar mine tuğan yurtta ayrı bir alıp gittiniz. Jider indi uzak